Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Алиева Гөлнара Фуат кызы каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Расимә Мунировна, әтисе Фуат Забирович Альбиковлар кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1986 елның 25 сентябрендә гаиләбездә беренче гүзәл чәчкәбез булып татлы кызыбыз дөньяга аваз салды. Шул чак безнең бәхетебез күкләргә чөерлек булды. Балабыз кичкенәдән үк бик тырыш, акыллы һәм тыйнак булып үсте. 9-нчы сыйныфны тәмамлап, Иске Кулатка механика технология техникумында белем алды. Кызларда кошлар язмышлары булу ата-ана күңелен борчыса да, шул ук вакытта олы шатлыкка да күмә дигәндәй. Менә инде безнең балабыз да 2005 елда Алиевлар гаиләсенә килен булып төште. Акыллы, тырыш киявебез Марат белән алар татулыкта һәм мәхәббәттә ике татлы балаларын тәрбияләп үстерделәр. Үзебездән ераграк Сызрань шәһәрендә гомер кичергән балаларыбыз һәр вакыт сагынып кунакка кайталар. Кызыбыз йомшак күңелле һәм улы йөрәкле булу сәбәпле балалар бакчасында тәрбияче ярдәмчесе булып хезмәт итә. Аны эшендә дә яратып хөрмәтлиләр. Татлы алмабыз, сөекле балабыз безнең. Бүген син инде үзеңнең матур юбилееңа җитештең. 35 яшьтә җүләр яшьлек җилбәзәклеге юкка чыгып, акыл тәҗрибә тупланып яши башлаган күркәм гомер мәле килә. Шөкер, син үскәндә дә, хәзер дә безнең йөзебезгә кызыллык китермәдең. Шуңа да без сиңа бик рәхмәтле. Юбилееңдә чын күңелдән котлап, ата-ана хакын хаклап яши белгәнең өчен рәхмәт укып сөенәбез. Гаиләгездә һәр вакыт татулык һәм мәхәббәт тантана итсен. Балаларыгызны парлы килеш яратып, сөеп, назлап үстерегез. Эшеңдә һәр чак уңышлар юлдаш булсын. Янәшәңдә бары ышанычлы дусларың торсын. Хак Тәгаләнең фәрештәләре үзләре сезне начар юллардан, начар кешеләрдән саклап йөртсеннәр. Котлы булсын кызыбыз, матур туган көннәрең. Әти-әни сөенешеп сине күргән мәлләрең. Балам диеп, тик иркәләп, назлап сине үстердек. Шушы матур көннәреңә балам сине җиткердек. Үз гаиләңне корып инде, булдың әни дә инде. Бу бәхетне бушка түгел Ходаем сиңа бирде. Ярат да, яратыл да син. Шул мәгънәсе тормышның. Һәр вакытта юлдаш булсын иң олысы уңышның. Хәвеф-хәтәр, борчу сагыш юлыңда очрамасын. Матур күзләрең бер кайчан балабыз моңаймасын. Мөмкинлегең чыккан сайын кунакларга кайтыгыз. Һәр вакытта иң кадерле балам булып калыгыз. Хөрмәтле Гөлнара Фуатовна, юбилейлы туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Һәр кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Ходайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Dilek күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Dilek күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым.
ümit yıldızım. Үтенем сырыймын ялварам, балама бұл язмыш мәрхәмәтле. Язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратимчы, бәхетле булып балакаем кызым. Sönmez ümit yıldızım. Күкрәгемә кушып яратимчы, бәхетле булып улакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сөнмәс ümit йолдызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сөнмәс ümit yıldızım. Sen benim sönmez ümit yıldızım. Бәхетле бул кызым, йолдыз